Xayrli kun do'stlar, esanmisiz? Men Fanis Kalimullin sizni Shiratdagi sahna tili darsiga chaqiram. O'tgan darslarda biz artikulyatsiya gimnastikasi, shulay uq til gimnastikasi bilan shug'ullangan edik. Bugun aydagizali bir diksiyon treningga to'xtalamiz. I, A, E, A, O, E, U ovozlar jiyilmasındagi har bir ovozga bosimni shiratlab qo'yib aytib chiqamiz. Siz hazırmı? Ketdik. I, A, E, A, E, U. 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 Молодцы, зур рахмат. Алга таба әйдәгез тизайткычлар әйтеп карыйбыз. Тизайткычлар безгә шулай ук телнең һәм иреннәрнең тиз хәрәкәтләнүенә ирешү өчен кирәк. Тизайткычларны кайбер җирләрдә тел бутагычлар дип әйтәләр, тел күрмәкләндергеч дип әйтүчеләр дә бар. Кемнәрдер тизайткычларны такмак рәвешендә әйтергә омтыла. Әмма бу бик үк дөрес түгел. Тизайткычларны без мәгънәсенә төшенеп, эчтәлеге ягыннан әкренләп әйтә барырга тиешбез. Авазларны, сүзләрне тулы иттереп, дөрес иттереп әйтүгә ирешкәчтән инде сөйләмне кызулата төшәргә мөмкин. Тизайткычлар алар эчтәлекләре, мәгънәләре ягыннан бик тирән мәгънәгә ия түгелләр. Анда авазлар җыелмасы шактый катлаулы иттереп бирелгән була. Менә шул авазларны инде без дөрес иттереп, тиз сөйләгәндә аңлаешлы иттереп әйтергә тиеш булабыз. Сез әзерме? Әзер булсагыз, әйдәгез, беренче тизайткычка тукталыйк әле. Абагага бага-бага, башын бәрдем баганага. Әйдәгез тиз әйтеп карыйк. Абагага бага-бага, башын бәрдем баганага. Молодцы. Андый тимәле бибәдә дә бар, Нәдифәдә дә бар. Андый тимәле бибәдә дә бар, Нәдифәдә дә бар. Рәхмәт. Кулда тукмак. Алыйк, кер тукмап. Тукта, тукмама. Тукма, туктама. Туктап, тукмап булмый ул. Тукмап, тукмак тынмый ул. Әзер булсагыз, тиз итеп әйтеп карыйбыз. Кулда тукмак, алыйк, кер тукмап. Тукта, тукмама. Тукма, туктама. Туктап, тукмап булмый ул. Тукмап, тукмак тынмый ул. Рәхмәт. Бие бәй булла. Биеп җибәрсә бәй булла, менә дигән бай була. Бие бәй булла, биеп җибәрсә бәй булла, менә дигән бай була. Рәхмәт. Алдагы тизайткыч ш авазы белән бәйле булыр. Шайтан шикелле шаян шушы Шәвәлинең шамкайы. Шушында шалкан шыттырган идем. Шалканнарны шалканга шуытып шылган. Шалкан да юк шамкайда. Каттым. Әзер булсагыз, әйдәгез тиз әйтеп карыйбыз. Шайтан шикелле шаян шушы Шәвәлинең шамкайы. Шушында шалкан шыттырган идем, шалканнарын шалканга шуытып шылган. Шалкан да юк шамкайда, каттым. Молодцы. Иң алдан баручы бу. Эштә дан алучы бу. Тантаналы көннәрдә тантаналанучы бу. Әйдәгез. Иң алдан баручы бу, эштә дан алучы бу, тантаналы көннәрдә тантаналанучы бу. Молодцы. Менә ничек кенә булмасын, бу күнегүләрне эшләгәндә без логикага, шулай ук тавышка, сулышка игътибарыбызны югалтмаска тиешбез. Шуларны истә тотып, барысын бергә эшләгәндә, без барысына да ирешәчәкбез. Демәк, бу күнегүләрне эшләгәндә тавышны да, сулышны да онытмаска кирәк. Шул вакытта гына тиешле нәтиҗәләргә ирешергә мөмкин. Хөрмәтле дусларым, бүгенгә дәресне тәмамлыйбыз. Мин сезгә уңышлар телим. Исән сау булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.